Hayırlı kün. Узган сезонның ахыргы тапшыруларында вәгъдә иткәнчә, без юлчы тапшыруының 3нче сезонын тулысы белән чит төбәкләрдә яшәүче татарлар һәм аларның авыллары тарихына багышларга булдык. Эш тәртибе түбәндәгечәрәк булыр. Без һәрбер төбәккә килеп тукталган сайын, аның тарихын барлый башлаган сайын, бу төбәккә кагылышлы берничә тапшыру ясаячакбыз. Кайбер төбәкләрдә бит инде, мәсәлән, 10-шар, 15-шар, хәтта 30-ар татар авылы да булырга мөмкин. Без анда гына тукталып ята алмыйбыз. Ләкин менә шушы берничә тапшыру эчендә без бу авылларның үрнәк булырлык һәм ул төбәкнең тарихын, андагы татарларның яшәешен күрсәтә торган авылларны сезгә дә тәкъдим итәргә җыенабыз. Шулай эшләгәндә без татарларның анда бүген ничек яшәгәннәрен, аларның көнкүрешен һәм аларның үзләрен кем итеп тоемлауларын сезгә җиткерә алырбыз дип уйлыйбыз. Изегезгә төшереп ассызыклап узабыз. 2020 ел Рәсәй Федерациясендә бит әле халык санын алу елыда, җанисәп дип әйтәбез инде. Шуңа күрә безнең өчен әлеге сорау аеруча актуаль. Шулай булгач, милләттәшләребезнең хәл-әхвәлләрен белешү сәяхәтен башлап җибәрәбез. Ә бүген без Чувашстанда һәм Шыгырдан авылында. Кайда булуыбызны әйтүгә, Шыгырдан якларын ишетеп кенә булса да белгән тамашачылар аңлашылды, мишәрләр турында сөйләячәк икән дип уйлап куйгандыр. Бу фикер яртылаш кына дөрес, чөнки без мишәр татарлары турында сүз алып барачакбыз. Башка вакытта мондый ук нечкәлекләргә төшенеп тормасак та, бу юлы җирле халыкның килеп чыгышы, үзен кем дип санавы мәсьәләләре безне аеруча кызыксындыра. Шуңа күрә тапшыруларыбызга даими белгечләр буларак татар тарихын өйрәнүче күренекле галимнәребезне дә чакырдык. Бу сезонның беренче тапшыруын һәм Чувашстандагы татар авыллары тарихын мөһим фикердән башлыйк. Шулай инде, татар халкы ул бердәм халык име, ләкин аның үзенчәлек бар. Кемдер каядыр яши, Себердәме, име, без инде Идел буенда. Аның теге 100 еллар узгач, аның бәрбер телдәме, кыяфәттәме, киемендә килеп чыга. Аннан карый теге, мәсәлән, йортлары төрлечә сала икән. Каядыр, мәсәлән, таулардан да таш бар, таштан салалар йортларын. Бездә агач инде име, бурадан салалар. Шуның белән бәйле, булай инде теге әйтергә бу төрле халык дип юк. Ул минемчә ясалма. Элек-электән, бик электән түгел, революция хәтле дә булган иде ул. 20нче елларда Сталин вакытында татарны киметергә уйлаганнар иде. Менә шунда инде аны бүлә башладылар һәм аның теориясе дә килеп чыкты. Менә теге аерым этнологик төркемләр, әле кайберләре халыклар дип, мишәр аерым, Крәшенне айырырга тырыштылар инде. Себер татары, бүтән татар, менә Кырымныкын иттеләр. Алар инде күп кенә Кырым татары да әйтә, без бүтән татар дип. Мин Кырымда булганда бер татар белән сөйләшәм, теле нәкъ безнеке, айырылмый. Юк, без Кырымныкы ди. Мин әйтәм, айырмасы нәрсәдә? Ул аңлата да алмый. Аңар инде керткәннәр мәктәптәме, каямы, телевидение, шуңар күп нәрсә ясалма. Бу як авылларының тарихы да, халкы да әлеге фикергә каршы килми. Ата-бабалары кебек татар булып яшиләр, әмма мишәртсә яшиләр. Бер үк телдә аралашсак та, сөйләмнәре үзгә, холыклары, яшәешләре башка татар авылларыннан аерылып тора. Шыгырданның бәйгенгә караганда 500 ел артыграк кагызларда күренә инде. Аңлыйсак та безнең Шыгырдан монда бу җирдә булган. Дип була. Кайсы урынны әйтеп була тарихи урынды? Ул тарихи урыннардан безнең иске зиратлар белән карап белсәк кенә инде. Ул иске зиратлар безнең урман авызында булган, Мөслим елга башында. Анда где-то бер 100 гектар җир өстендә тора ул. Урнашкан булган шул җирдә, анда каберлек бар. Әлеге вакытта да бер где-то гектар ярым җирне алып тора әле хәзерге вакытта. Нишәгән сөрелгән җирләр мул хәзер? Ул элекке вакытта сәргәләгән кырыйларыннан, уртасы пага тораның. Хәзер тотып алынган, куаклар утыртылган, аны халык карап тора шикер Аллага. Шикер, шунардан алып инде где-то безнең авылга 500 ел гына тигел, где-то бер 600-700 елларда бардыр.
Шығырдан тарихына төшенү өчен иң беренче чиратта игътибар үзәгендә җир мәсьәләсе булырга тиеш. Бу Шығырданның һәрбер чорына кагылышлы тарихның нигезендә ята торган сорау, нигезендә ята торган проблема. Авылга нигез салу вакыты рәсми документлар буенча 16 гасыр 1500 еллар дип саналса да, бу җирләр элек-электән халык күпләп яшәгән җирләр, уңдырышлы, уңайлы җирләр булып саналганнар. Монда Кыпчак эзләрендә күрергә була, монда Болгар чорының һәйкәлләрендә күрергә була. Әйтик инде бик борынгы тарихларны алабыз икән, Мор таулары дигән урын халык телендә бүгенге көндә дә йөри, Мор таулары дип инде җирле халык курганнарны атый. Табылган һәйкәлләр бар, археологлар өйрәнгән һәйкәлләр бар. Шул ук Болгар дәүләтенә кагылышлы да, инде Казан ханлыгы чорына киләбез икән, Шығырдан нәкъ менә шул Казан ханлыгы чорында нигез салынган авыллар рәтендә йөри һәм ул рәсми документларда шулай теркәлгән дә. Ләкин авылга шул 1500 елларда нигез салынган дип әйтсәк тә, алар инде аңлавыгызча буш җиргә килеп утырмаганнар. Бу җирләр элек-электән төркиләрнең җирләре. Бу җирләр элек-электән Нугай дорогасы дип атала, ләкин бутарга кирәкми Казан ханлыгының Нугай дорогасы белән бу инде Кама аръягына китүче юнәлешне әйтәбез һәм бу Нугай дорогасы. Монысы инде бөтенләй дә башка юнәлеш, бу Кырымга бара торган юнәлеш турында сүз бара бу очракта. Шуңа күрә ике төрле Нугай дорогасы икәнен аңлап калыйк бу урында. Һәм инде Казан ханлыгы чорында да, ondan соңгы чорларда да, әйткәнемчә, иң зур проблема биредә җир проблемасы, җир җитмәү проблемасы. Һәм менә шуның аркасында Шығырдан бүгенге Шығырдан булып яшәп килә дә инде. Ул элек-электән килгән, тормыш биргән вазгыятьне ничек булса да үз файданга бору омтылышы яшәтә бу авылны. Гел бик борынгы заманнар Казан ханлыгы чоры дип кенә сөйләгәнче, төгәл саннар китерсәк, Шығырданда 1590 елда 50 хуҗалык һәм 1 мәчет булган дигән мәгълүмат бар. Ул чорда авыл шул дәрәҗәгә җитеп үссен өчен, аңа ким дигәндә 100 ел элек нигез салынырга тиеш булган дип исәпли алабыз. Авылның якынча яше бу тирәдәге башка татар авыллары тарихы белән дә чагыша. Шуңа да без бу җирләрне Казан ханлыгы чорында ук татар җирләре булган дип әйтә алабыз. Бу вазгыять Казан алынгач та үзгәрми. Йомышлы татар авылы буларак Шығырдан чагыштырмача ирекле яши, нык тора. Бу як халкының эшмәкәрлек осталыгы әнә шул чордан ук килә. Безнең авыл халкы күбрәк эшмәкәрлек белән икән күрә инде. Безнең 200-дән артык фермер хозяйстволары бар. Җирләребезне барысында эшкәртеп торалар. Җир белән терлекчелек белән основны күбрәк эшлиләр. Сатып алу белән эшлиләр. Ит белән эш итү булган фаган элек. Ит белән да, терлекчелек ит белән. Терлекне үстереп, аны симертеп, суеп, итләтә. Менә хәзерге соңгы көннәрдә тутырма ясый башладылар, колбасалар чыгалар башлар. Булар инде барысы да хәләл ризык. Безнең ислам кануны белән терлекләрне чалабыз. Шуның белән ит эшкәртеп, эшмәкәрлек белән яшәп ятабыз. Эшмәкәрләр без барачак башка татар авылларында да бар. Әмма нәкъ менә Шығырдан эшмәкәрлек үзәге дип аталырга лаеклы, минемчә. Элеккеге күмәк хуҗалыктан калган бер генә җир биләмәсе дә буш түгел. Һәммәсендә я мал сую цехлары, я гараж, я берәр җитештерү урнашкан. Һәммәсенең хуҗасы бар. Мондый цехлар бер-берсе янәшәсендә булып, хәзерге тел белән әйтсәк, технопарк кебек эшлиләр. Бүгенге көндә күпме продукция җитештерелә? Бүгенге көндә бу цехтан 5 төрле готовый продукция җитештерелә, бер 5 тонна ит сатыла. Сырым виде, сияктә. Бу менә колбасалар шул бер төрө дип аңлыйбыз инде. Да, бу деликатесный колбаса, конский деликатесный дип атала бу. Моны бик исланган колбасаны. бу исланган бик әйбәт колбаса, конский колбаса бу. Ат колбасасы. Мондагы товар сезнең кайларга китә? Мондагы товар безнең Казанда, Мәскәүдә, Ульяновск областында бар. Хәзер бигендә Самара белән договор төзибез. Самара шәһәрләренә дә кертергә исәп бар. Атнасында ничә көн эшлисез бу цех үзе? Атнасында без эшлибез переработкада 4 көн, калган көннәр упаковочный отправкалар безнең җибәрә торган көннәр. Пятница, суббота, воскресенье безнең җибәрә торган көннәр.
Чималны каян табасыз 5 тонна җитештерү өчен? Чималны без табабыз авылда, безнең күп ат күрмәч башкалар, үзебезнең бер 100 башка ат күрмәч площадкабыз бар. Анда бар малларыбыз. Үзебезнең член кооперативлардан алабыз. 4 эчендә уже ат күрмәч площадка бар. Алардан алып торабыз. Сез кооператив буларак эшлисез. Да, кооператив буларак эшлибез. Шунысы кызык, биредәге авыллар бер-берсенә таянып яшәсәләр дә, җае чыкканда аерылып тору мөмкинлеген кулдан ычкындырмыйлар. Чөнки үзара Тукай мишәре, Урмай мишәре, Шыгырдан мишәре дип аерып сөйләшүләр гадәти күренеш санала. Бергә яшик, аерым торыйк дигән әйтемнең асылы шушында ачыла минемчә. Мишәр татар халкы буларак кына түгел, аерым бер авыл буларак та үз тарихыңны сакларга омтылу бу якның тагын бер күркәм сыйфаты булып истә калыр. Шул ук вакытта үз авылларыннан чыккан нәселләрне кайда булса да үз итәләр. Моның ачык мисалы Кызыл Камыш авылы. Шыгырданнан нибары 3-4 чакрым юл узып, Кызыл Камыш дигән авылга килдек. Орасы да алай ерак түгел, беренчедән, икенчедән Шыгырдан белән Кызыл Камыш икесе бер авыл җирлегенә карыйлар. Өченчедән бу Кызыл Камыш дигән авыл Шыгырданнан башка чыккан авыл булып тора. Бу башлыча инде шул ук Шыгырдан халкы яши, шул ук нәселләр яши монда. Моның тарихы әлеге дә баягы 1920 елларның ахырына барып тоташа. Илдә яңа хөкүмәт урнашкан вакытта җирләрне янәдән бүлеп бирү башлана, бигрәк тә инде буш торган урманлы җирләрне бүлеп бирә башлыйлар. Узган сезондагы инде ахыргы тапшыруларны хәтерлисездер дип уйлыйм. Аеруча Мари илендәге кайбер авылларга тукталып уздык без. Алар да нәкъ шулай төп авылларыннан башка чыккан яңа җирләргә күчеп утырган авыллар булып торалар. Ләкин бу очракта аерма нәрсәдә? Менә бу Кызыл Камыш авылының да нәкъ шул авыллар кебек 90 еллык кына тарихы бар. 90 гына яшәле монда. Ул кадәр тирән тарихлы дип әйтеп булмый. Ләкин шул ук вакытта ул бүгенге көндә гөрләп үсеп ята. Мари илендәге авыллар турында алай дип үк әйтеп бетереп булмый, хәтерләсәгез. 90 яшьлек авыл, ләкин менә йортларын карагыз. Менә бу фонда күренеп торган йортлар бу авылның әле иң татарча әйткәндә скромный йортлары. Булар инде теге гадәти йортлар дип әйтүем. Менә бу якка борылып карасак, инде авыл үсештә дип әйттем. Монда инде чын мәгънәсендә коттедж поселогы үсеп килә. Һәм иң кызыгы авылның менә шушылай зур адымнар белән алга китүе, ул әле шушы соңгы елларда гына башланган күренеш. Һәм бу очракта әлеге үсеш шулай ук эшмәкәрлеккә бәйле. Булар нинди атлар аеруча зур карап торышкан. Булар першерон, менә берсе першерон, советский тяжеловоз. Местный породалар инде, большинство смесь инде. Сез буларны иткә дип үстерәсез инде. Иткә тиге булар маточный состав санала инде. Ну иткә дә балалар тиге тайлар инде. Үсә бара. Нигә дә була? Иткә дә була инде, смотря ничек була. Буларның авырлыклары күпме хәтле үсәргә мөмкин. Менә бусы 700 кило Игорь. Ну-ка, кызым. Менә бусы першерон бу, чистый першерон. Бусы советский тяжеловоз, бля, смесь. Әле менә тегесе тоже советский тяжеловоз чистый. Булар смесь, менә. Бусы тоже смесь першерон, бля, советский тяж. Келе кызым. Келегез, кел. Шундый породалар, советский тяж, бля, обычный не советский, бля, першерон зур булалар инде, озын да. Буларны ничә елдан бирле сайлап алып каласыз инде? 2 яшеннән сайлап алып калам, яшь ярымнан 2 яшеннән сайлап алам. Ничә ел тотасыз инде бу атларны менә? Ну инде ничек баш выжерепке дигән кебек инде. Ничек яхшы тайларын, балаларын ничек үстерәләр. Шулай. Башлаган вакыты кайчан дип әйтәм. Менә кайчаннан китте бу үстерүләр? Үстерүләр 1-2 ел гына әле. 2 ел гына, күп түгел. Минем бабай, Ибенюк бабай дигән, ул конюх булып эшләйде. Мин 18 яшеннән аның янында конюшчыда идем инде. Яшьтән үк инде. Авыллар бит инде, әле колхоз булганда колхозда, шунда йөргән. 13 яшеннән сабан туена чыга башладым верховой белән. Верховой белән чаптым. Аннары армиягә 18 яшендә киттем. 18 яшеннән шулай. Ана качалка белән чаба башладым.
Saban toylarında. Saban toyunda bizning avul kişisinin saban toyu в основном. Kazanda da çapkanım var elhamdülillah. Ulyanda da bizning tirelerde indi. Ot tutuşular hayran mı bu şığırdan tirelerinde, Tokay Ormay tirelerinde? Küp, subhanallah. At tutuvchilar Şıgırdan, в основном Şıgırdan avında indi bizning neçe getirge interes risak tetirge saban toylarına çabırga. Только şabu için gına tutuyorlar. Çabu içinde var indi bulay itke de indi vardır indi. No keşene eter misin bilmeyim. No çabu için var. Çabu için var. Kızgaныч, әмма маллар янына басып, цехларга кирип сөйләшүләр күп тәтемәде безгә. Монысы да бу як халкының үзенчәлеге. Эшмәкәргә, сәүдәгәргә бер вакытта да бар булганын ачынып сөйләргә ярамый. Замананың төрле чаклары була бит. Bizning indi halkыбыз элек-электән үк менә Совет заманнан үк эшмәкәрлек белән эшләгәннәр, барысы да ит белән шөгыльләнгәннәр. Безнең үземнең әтиләрдә яшь вакытта шул ук ит үстереп, ит сатып икән күргәннәр. Бу безнең күптән килгән эшебез инде безнең. Хөкүмәт белән мөнәсәбәтләр ничегрәк иде Совет заманын алабыз икән. Анда бит инде ул кадәр иркен йөри торган түгел, әйбер сат. Да, элек шулай да эшләмәк теләүче кешеләргә барсына да дәүләткә булышмаган кешегә спекулянт дияләр иде. Аны бик эшмәкәрлекне алынга җибәрттермиләр иде Совет заманында. Хәзер инде менә бу ачылганга күрә безнең халык шатланып китеп үзенең эшен тапты. Монда 5 ел эшлибез дип әйттегез. Шушы 5 елда гына тотынган эшме бу, әллә электән сезнең гаиләдә бармы инде? Ну, безнең Шыгырдан халкы элек-электән итчелек белән күп шөгыльләнгән. Элеке бабай, әби бабайлардан калган әйбер Казан сәүдәчеләрләрендә колхоз рыногында сатып, ит сатып бергәннәр, йомырка сатып бергәннәр. Аннары безнең нигә килгәчтән инде уже замана үзгәрә, уже үзгәртерлерәк эшләргә. Шуңа күрә инде шул белгән эшне продолжать итәргә. Менә бу технологиядә әйтик, ысланган ит ясыйсыз инде, мәсәлән, берәр төрле гаилә рецептымы яки шыгырдан рецептымы дигән әйберне аерып буламы анда? Тутырма дигән әйбер бар инде. Ул анда туралган ат ите атның ичәгенә тутырыла. Ул казылык инде. Казылык киеп тергәч казылык була. Пешереп, суда пешереп башласаң инде ул тутырма дип атала. Шул әйберне инде бик шыгырданның бер бренды дип әйтсәң дә була. И копченый итләр инде төрле-төрле. Сүз өчен генә сөйләү түгел, шыгырданны шыгырдан итүчеләр авылның эшмәкәрләре. Ул эшмәкәрләр тырышлыгы белән авылда яңарып тора, мәчет мәдрәсәләр дә төзелә, мохтаҗларга ярдәм дә күрсәтелә. Авыл халкы электән бер фикергә килеп эш иткән. Шулай булмаса, 1894 елда 3нче мәчет, 1901 елда 4нче һәм 5нче мәчетләр, 1903дә 6нче, 1907дә 7нче, 1924дә 8нче мәчет төзелеп, 9нчысына тотынмаслар иде. Барысы да авыл халкы тырышлыгы белән. Иң беренче мәчетләр 1846 елларда булгалаган безнең Шыгырданда. Biz белгәннәр инде. Может, аңгыйсакта булгандыр дип. Бу иске зират янында яңа башлап йөргән Мөслим елга башындагы зиратны дигәндә. Анда тагын элекрәк булган ул мәчет булган, зур биек мәчет булган агач мәчет. Аның әле вакытта да шул җирендә әлдә булса кирпечләр күренгәли, шулай су калаган икән циркалы, элекке суккан кирпечләр. Шунда булган дип бабайлар да сөйлиләр. Күп вакытта апаларга, абыйларга төшкәдә керә шул мәчетләр, шул урында булган дип. Сөйләп бирүчеләр бар. Урыннан барып күчәтергә дә булдыра алабыз дип әйтүчеләр бар. Без аны бер чамалап примерно беләбез, кая торганын, кая булганын. Әлегә кадәр бездә авылда 12 мәчет булган. Шул 12 мәчетне инде патша заманасы вакытыннан соң туздырыла башлыйлар инде. Берсе сакланып кала, 1927 елда ясалган мәчет генә кала. Ул берәү генә кала. Үзгәләрнең касыңманнарын чиргән булганнар, шевеницик калдырганнар, интеп калдырганнар. Анасын төрле базаларга алып киткәннәр ясарга, стройкага, шулай туздырылган алар. Ул мәчетләр берсе дә кире кайтмады булып чыга. Ул мәчетләр үзләре мәчетләр кайтмады, шул урынга кирдән төзедек. Алар 7-се дә хәзер тарихи урында. Тарихи үзенең урыннарында торалар.
Тапшыру башында бик җайлы гына без бер бөтен татар халкы дип әйтеп уздык узуын. Әмма әлегә кадәр биредә яшәүчеләрнең үзләреннән сорамадык бит әле. Уйлап карасаң, горурланырлык, үзенчәлекле тарихлары, үзенчәлекле яшәешләре без дип әйтерлек җайлары да бар бит. Дөрес сорау түгел, мин биргән сорау. Ләкин халык теленә кергән бит инде мишәрләр дип инде, мәсәлән, мишәрләр авылы дип инде, әйме? Шул ук вакытта мишәрләрме әллә татарлармы? Моны ничек итеп кабул итәсез, үзегезне кем дип санап яшисез? Ну, без инде үзебез мишәр булсак та, үзебез без татарлардан булганны югалтмыйбыз, без үзебезне татар дип әйтәбез. Әгәр бу халык саналу нинде сорау куелса, сез кемнәр, татарлармы, мишәрләрме дип инде, без аны татарлар дип әйтергә булдырабыз. Үзегез беләсез, мишәрләр татарларның каймагы дип әйтәләр. Сөте булмаса каймагы булмас. Да, сөте булмаса каймагы булмас. Шаяртып сөйләшсәк тә, бу сүзләрнең ихласлыгында шик юк. Чөнки безнең сәфәребез Шыгырданда зур конференция үткән көнгә туры килде. Эшмәкәрлек үзәге Чуашстанда яшәүче татарлар өчен мәгариф һәм мәдәният үзәгенә әверелгән иде. Бу конференция турында йомгаклау тапшыруында сөйләп үтәрбез. Әлегә кунакларның бу як авыллары турындагы фикерләренә генә тукталып үтик. Чуашстан җирлегенә килгәндә, менә алык биредәге Батыр районындагы барлык чаралар, менә безнең милли мәдәни мөхтәрият уздырган барлык чаралар, алар бик киң колачлы итеп уза. Мондагы катнашучылар саны да күп, ул чараларның сыйфаты да бик югары. Һәм монда ниндидер төбәктә активрак, ниндидер сүлпәнрәк дип әйтү бәлки дөрес тә булмас. Чөнки аларның барысында да милли җан, милли рух, алар бирелеп эшлиләр. Безнең февраль ае тапшыруларына керәчәк татар авыллары дөрестән дә бөтен Чуашстан татарлары өчен үзәк һәм үрнәк булып торалар. Чувашиядагы 37 мең татарның 30 меңе шушы авыллар урнашкан Батыр, Комсомол районнарында яшиләр. Әмма аларның эшчәнлеге район белән генә дә, республика белән генә дә шикләнми. Мондагы татарларны бөтен Рәсәй танып белә. Тапшыруыбыз азагында без тапшыруны башлаган ноктага кабаттан әйләнеп кайттык. Чөнки бу Шыгырданның яңа өлеше һәм биредә әлеге авылның үсештә булганлыгы күренеп тора. Биредә бер кайчан да төзелешләр тукталмый. Ләкин шул ук вакытта күпме генә яңартулар, күпме генә яңа төр биналар, заманча биналар төзелсә дә, Шыгырдан үзенең тарихын һәм традицияләрендә онытып бетерми. Менә мондый капкаларны инде Шыгырданның бер генә йортында да күреп булмый бүгенге көндә. Ләкин ул шушында 7нче мәчет каршында тарихи экспонат буларак, татар архитектурасын гәүдәләндерә торган экспонат буларак, хәтер буларак махсус куелган капка булып тора. Һәм менә бу капка ул әле бер өлеше генә шушы тулы бер тарихи хәтерне саклау программасынан дип әйтик инде. Менә бездән уң якта, миннән уң якта, сездән сул якта була инде 1906 елда төзелгән Шыгырдан мәчетенең бинасының төп өлеше басып тора. Бу бинаны советлар чорында инде бер 7-8 тапкыр күчергәннәр инде моны. Каягына, нәрсә генә булып тормаган, ләкин ахыргы 2 күчеше аның бер вакытта тора ул мәдрәсә булып, һәм бүгенге көндә инде менә шушында китереп куелган, шушы яңа мәчет янында басып тора ул, һәм ул Алла бирсә, аның фундаменты, нигезе салынган. Инде бираздан соң Чуашстанның ислам тарихы музее буларак шушы үз урынына, инде соңгы урынына дип өметләнәсе килә, барып утырачак. Инде Шыгырданның 7нче мәчетенә киләбез икән. Шыгырдан мәчетләре, алар барысы да таштан бүгенге көндә. Яшерен батырын түгел, бу авыл халкының мөмкинлекләре бар, һәм алар бер кайчан да читтән акча эзләп йөрмиләр. Әгәр дә ихтыяҗ бар икән, әгәр дә кирәклек бар икән, мәчетне тоталар да, мәхәллә белән җыелалар да, төзиләр. Менә бу мәчет күпме генә бай яшәсәләр дә махсус агачтан эшләнгән. Менә шушы традицион татар архитектурасына хас булган бурадан, һәм инде аның манарасы да нәкъ менә шул без күнеккән, без күреп күнеккән тарихи мәчетләр кыяфәтендә ясалган. Шулай булгач, Шыгырданны күпме генә яңа, күпме генә заманча авыл дип әйтсәк тә, ул һәр вакытта да менә шул
тарихына борылып карый белүе аркасында алга бара. Әлегә менә шулар, киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Birlik